Дала, дала. Иге-сиге юқмақ. Бары тик зәңгәрху қылған бәуләлә, тотыш йондыз белән капланган күк йөзе сайкала. Геродот хүрәтләгән замандардан бирле берниндәй үзгәреш тә кисермәгән тиерһең. Тегендә лә бунда ла йылкы өердәре, аттар бил бавырынан кисеп футлы үлән ашай. Елга буйларында үскән әрем, еләк, шалфый, кырагай сия сәскәләреннән шифалы ез аңкый. Харыктар да кертелдәтеп үлән кишәй, шунда ук яңы туган бәрәстәр йомарланып ята. Арырак ярымшар тирмәләр тезелеп киткән. Яшел килсәк кыйкулап атта савыша, улар әллә кайдарга, күк көмбәзе менән кылганлы дала ташкан ергә кем узардан киләләр, аслы бүректәре генә күренеп кала. Бында вакыт та, сәгать та юк, бары төстәр генә алмашына. Сал кылган я кара күк, я зәңгәрху, я алху төскә мансыла. Я булмага моңгу шафак төсенә инеп, акрын гына бәүлә. Кырагай кырттар безелдәшеп уса, исерткес хуш наз аңкый. Яңы пешкән хаумал камаз есе таратып, талгын гына ел исә. Ошы далала шигъри күңелле башкорт яшәй. Уларның тормышы ярым искифтарса, тап Гомер менән Геродот хүрәтләгән замандагыса. Айырлары фарсы көйләренә тартым, тик моң гына, торганы шигърият. Лев Николаевич Толстой һөйләве буенча, үзенә таныш булмаган кәрәлек буйдарын, нисендер күңеленә бик якын иткән халыкты шулай күзалланы Вера. Графиня Вера Сергеевна Толстая. Күз алдына килтерде һәм һәр сак ошы якка тартылды. Ниһаять озын юлга сыкты. Алыс юлга, Ясная Поляна менән кәрәлек буйлары якын ара түгел. Әмма юл мәшәкатьтәрелә кисерелгән авырлыктар да газаплы тоелманы уга. Уның күз алдында, хыялында бөтенләй икенче дөнья иде. Бұл дөнья бар булмышын биләп алгайны графиняның. Ул бары Толстойдар хүрәтләгән гаҗәп халык турында гына уйланы. Лев Николаевич бернисә тапкыр булды дала башкортлары янында. Һәр сак кызык-кызык хаттар язып торды гаиләһенә, азак кымызга тотыш гаиләһен алып барды. Балалар инде башкортлар тормышын мавыктыргыс әкият күк көйләнеләр. Вера башкортлар турында язылган хаттарды ла, уларның һөйләгәннәрен дә, агаһының улар тормышыннан язган хикәяләрен дә яттан тиерлек белә. Шуга ла даланы тап улар хүрәтләгәнсә күз алдына бастырды. Без зур ак тирмәлә яшәнек. Башкортларның атта сабышканын каранык, һыуда йөзүләренә хакландык. Үзебез дә төндәрен генә йөзәргә өйрәнә торгайнык. Әтенең дала күге шул тиклем матур була, әллә кайдарда. Дала менән тоташканга тиклем йондызлар менән каплана. Тирмәләрдән әскел кенә кымыз есе килә. Далала һәр төрле үлән есе. Башкортлар гаҗәп һәйбәттәр. Улар ябай, тогры, саф күңелле һәм акыллы. Балалыктан үсмер яшенә күсүе башкортлар турында хыял аша үтте. Уның күңел дөньяһы байый, тулылана, төрләнә барган һайын үз исенә ныграк бикләнде. Береһлә аңламас мак тоелды кисерештәрен. Әмма ни тиклем генә яшермәһен күңел дөньяһын тышка бәреп сыкты был туйгы. Йөрәк яргыларын баса алмайынса, гел генә Ясная Полянага атлыгып торды. Нисен икән аңлап та етмәне тәүдә. Нишләп ул үзен һәр сак көтеп алган кисәләргә, бай кешеләрдә оештырылган балдарга ынтылманы. Әсәрнең дә, атаһының да матурлыгы күскәйне бит уга. Карашы ла хикмле,
Берсе хатта үзеннән күпкә кесе үсмер гашык булгайны, мөкгиббән китеп. Әмма Вера бындай кисәләрдән баш тартты. Кигенеп, яһанып, үзеңде күрһәтеп, хайлатып йөрүде түбәнчелек кананы. Күңелемдә икенче моң яшәй ине уның. Саф, назлы, югары моң. Дөнья ваклыктарынан өстен мәңге серле табигатың үзенән яралган, һинең булмышыңдыла шул табигатка якынайтусы, яшәү гүзәллегенең аслын аңлатусы, уга арбап турусы моң. Ошо моң ияһен табу юлы Ясный Поляна аша башланыр күк тоелдымы. Һәр хәлдә Вера бында ашкыныр, талтыныр булды. Верага 6 яшь ине. Лев Николаевич кымызга китте динеләр. Нимә ул кымызга китү? Башкорт дигән кешеләр бияһете әсте бисәләр икән. Ана шул кымыз дип атала дип аңлатуга үзеннән 1 яшькә олы Таня. Ни эшләп бияһет үсергә кирәк Лев Николаевичка? Николай белән Дмитрий дигән агайдары үпкә урыннан үлгән бит. Шуга Андрей олатаем атайма кымыз эсергә кушкан. Кымыз искән кешенең бер вакытта ла үпкәһе авыртмай ди. Ул алысмы? Атайым әйтте, һезнең Пироговы менән Ясный Поляна араһын 100 тапкыр әйләнгән кеүек ди. Эй, Верочка, нинди кызыктар икән башкорттар. Атайым шундай хаттар яза, шундай. Таня кисәһенә тәсләп халып куйган хатты алып укый башланы. Лев Николаевич ул укый алган өчен эре хәрефтәр белән язгайны. Бында бер малай бар. Уга 4 яшь, исеме Газиз. Ул юан, түңәрәк, кымызыса һәм гел көлеп йөри. Степ оны бик ярата һәм конфеттар бирә. Газиз ялангас йөри. Атайым бөтәбезгә лә хат язган айрым-айрым. Илюшага ла, әсәймә лә. Әсәймә башкорттарым мине таныны дип язган. Ул электә кымызда булган икән. Без гаилә менән дә барабыз унда. Башкорттар яшәгән дала шул тиклем киң ди. Күпме йөгерһәң дә, атта сапһаң да сиге юк ди. Таня, башкорттар сыйгандармы әллә? Дип аптырап 6 яшьлек Вера. Юк, улар башкорттар. Тирмәлә яшәйдәр ди. Кымыз эсәләр, күп ит ашайдар ди. Үзләр бер нимәнән дә курыкмайдар ди. Беләңме, атайым Илюшага нимә язган? Илюша, алып кил әле хатыңды, укыйык. Әмма Илюша хатты укырга ирек бирмәй, яттан һөйләне. Уга язылган хатта бер башкорттың һавай сабып барып, бүрләр өйрө өстенә һикерүе, 3 бүренең берен тотып алып кайтуы һәм Толстойларга күрһәтү турында язылгайны. Вераның ис акылдары китте бу хәлгә. Атаһы һунарга сыкканда бер өйр эт хезмәтчеләр алып чыга бит ул. Бер тапкыр да тере бүре алып кайтканы юк. Илюша хаттың җитмәткән кулдарын һелтәй-һелтәй дәртләнеп һөйләне. Әйтерһең, бүре тотусы башкорт менән үзе бергә булган. Вера озын юлда барганда, ошыларның бөтәһен дә яңнан уйлап, күз алдына килтереп сыкты. Күңеле шул тиклем тынгысызланды. Әйтерһең, ул ысынлап та бында мөхәббәте менән сорашырга килә. Вераның уенса, ул тап ушында, далала. Мөхәббәте төрлесе басты күз алдына. Берсе бүрләр менән алышкан ярһыл, сая, курку белмәс егет булып, берсе ат урлаган кыргызларга каршы япа-яңгыды киткән тәвәккәл Лотый, яки төнбоек сәскәләре йыеп йөргән нескә күңелле егет һымак тоелды. Бер сак Лев Николаевич Нигъматулла Иркенбаев дигән карттан башкорттарның Урал эпосын ишетүен. Эпоста күп кенә фикерләрнең Илиада белән охшашлыгын һөйләгәйне. Вера Илиадалагы югрек Ахиллесты Толстойларның аттарын кыргызлардан курсып алып кайткан Лутыйга охшатты. Башкорттарның бәйгеһе турасында да Толстойдар гаиләһендә бик озак һөйләнделәр. Лев Николаевич оештырган уны.
Толстойдардың һөйләвендә һәр сак башкортларга карата ниндәйдер хоклану, ярату, һагыну сагыла торгайны. Ошундай фикердәрдән, тойгылардан яһаныла инде Вера үзенә мөхәббәтте. Ә ул һәр сак далага тартты кыз күңелен. Шуга ла югары катлам дөньяһында күңел тапманы. Тугандарын, якындарын борсуга һалды. Лев Николаевич үз балалары өсендә, агасының кызы Вера өсендә бер дә янды, көйде. Таня ла һаман кияүгә сыкмай. Бөек гуманист кызларга шөгыль тапты. Крестьян балаларын укытырга кушты. Унан һуң Чертков нигез һалган посредник журналын сыгарышуда актив катнаштылар. Таня рәсемдәр төшерде. Автор, художник буларак та, редактор вазифасында ла актив катнашты. Ә Вера Лев Николаевичтың яраткан язучысы Чарльз Диккенс хикәяләрен рус теленә тәрҗемә итте. Был сакта Вера һеңлеһе белән икәүләп, агаларының тәкъдиме буенча хезмәтчеләрдән баш тартып, үз көндәрен үзләре күреп яшәйдәр иде. Ер эшкәрттеләр, яшелсә утырттылар, бесән саптылар, крестьяндәргә ярдәм иттеләр. Әмма күңелендә барыбер бушлык калды. Кемдилер юкһынды, нидер эзләне. 1898 елда Хамар яктарында кытыс-кыс кырлык башлана. Толстой беренчеләрдән булып ярдәм кулыда. Ашханалар астыра һәм үз тугандарын, балаларын ашханаларда эшкә ибәрә. Бундай ысрапты Вера куанып файдалана. Осып, канатланып, башкортлар иргәһенә китә. Озын юлдан арып, йонсып, төндә генә кәрәлек буена килеп җиттеләр. Төн караңгылыгын тулган ай яктыгы серле матурлыкка күмгән. Халкын ел кылган бәүтә, кайдалыр кош тавышы ишетелеп кала, ара-тирә үлән арасында нидер кыштырдай. Күрәһең, көндезге эсселектән әлһерәгән янияләре төндә тамаклану өчен сыккандар. Лев Львович Толстой менән Павел Иванович Бирюков был яктарда 200-гә якын ашхана оештырган инде. Әле Вера өстәмә көс белән килде. Нисә елдар буе хыялланган дала. Ана ул, ысынлап та иге-сиге юк, елга буйларында тигмәләр. Әмма улар Толстойдар һөйләгәнсә, канат яйган аккы шымак тоелманы Верага. Ай яктырында акрын гына бәүлеп, моңаеп утыргандай. Кайгынан бөтә дала бәүлгән кебек. Берничә көн эшлә инде Вера ашханала. Уйдардан баштары әйләнеп китә хатта. Был фаҗиганың, тотыш халыкка килгән афәттең аешына төшенә алмый ул. Бер көнде шулай йокалмагас төнде урамга сыкты. Элекке хыялдары селпәрәмә килгән, бары йәлләү тойгыһы гына калган һымак. Хаклану, якын күрү, ярату, Верасын әллә ниндәй ят тойгылар һымак ине улар. Көндезге селектән, эштән арып талсыккан Вера төнгә еләстә иркен тын алып кинәнеп тора иде. Алдында капыл бер ир кеше пәйда булды. Ул тубыктарын кысаклаган да, тик ултыра. Кузгалмай да, кымшанмай да. Бираздан эргәләге ак тирмәнән аппак яулыклы, озын йиләнле катын сыкты уның янына. Килде, өндәшмәй генә эргәһендә басып торды. Һәм ир кешенең башынан һыйпап, аркаһынан ипле генә һөйде лә, кабат инеп югалды. Вера был күренештән терт итеп калды. Өнме, төшме дигәндәй айный алмай торды. Уның күз алдына Гомер әсәрендәге Ахиллес белән әсәһе килеп басты. Әсәһе күпрекләнеп яткан диңгез өстенән еңел болыт кебек капыл күтәрелде лә, яраткан улы эргәһенә ултырды. Һәм уны назлы иркәләне. Ошо вакыйганан һәм күйдаллаудан һуң агасының башкортлардан Геродот есе килә дигән сүзләрен исенә төшерде лә, уларга йәлләп түгел, ә хукланып карый башланы.
Хокланырлык сыйфаттары аз түгел ине уларның. Кайгыны өнһез үткәрүдәре, якындары үлгән сактарда ла тып-тын озатудары, Толстойларга карата олылау, хөрмәт күрсәтүдәре, әмма түбәнчелеккә төшеп вакланмаудары, бер-берсе өчен янып көеп торудары, татулыктары хокландырды. Агасының сөйләгәннәре яңынан зиһенен яктыртты, булмышын яуланы. Ашханала туз беткәйне. Кемдеңдер ат егеп тузга киткәнлеге, әмма һаман кайтмау хакында борсылып һөйләнделәр. Бер сак Вера һау буена юынырга килгәйне. Унда мөхәббәт бер егеттең услап һау исеп торганлыгын абайлап калды. Ул якындагы күләвектә ине. Яй көндәре корылыктан елга өзек-өзек күләвектәргә әйләнгәйне. Егетте ят киемле, ят йөзле кызга бер һирпелеп кенә караны ла, эргәһендәге токту артмаклап ашханага табан ыңгайланы. Был егет грек ирдәрен хынландырган скульптураны хәтерләтте Верага. Бигрәк тә тимер сым һымак тартылган мускулы. Йөге үтә авыр ине ахры. Вера уның артынса ашханага барды, әмма егет китергә тора ине. Улар ишек төбендә сораштылар, һәм караштары тап килде. Тәрән, мөлдерәмә һагыш тулы күзләр Вераның күңеленә үтә караганда ине. Кызның әсәһенеке күк үткер, сая карашлы кара күзләренә беркем дә тура карый алмый ине. Ә был егет шундай итеп текләп торды уга. Вераның зиһендәре таркалгандай булды. Ашыгып кухня ягына инде. Ашнаксылар туз кайтканына куанып та, был егеткә хакланып та торалар ине. Әбдрәшит, егеттең исеме шулай ине. 50-60 сакрымдай араны яя үткән. Аты йонсып үлеп калган. Ә туз 2 бот авырлыгы икән. Вераның йөрәге ярһып тибә башланы. Тик бер генә һүзе кабатланы ул. Таптым. Таптым. Һин. Шул минуттан Вера уны эзләне, уны көтте, уны һагынды, уны юкынды. Әллә кайдардан ук атлауынан, тавышынан таныны, төшләрендә күрде, өндәрендә һагынды. Егеттә игътибарсыз калманы рус кызларына охшамаган, сиганга тартымбыл кызга. Әмма Әбдрәшит туйгыларына авызлык халырга тырышты. Бу йитмәскә үрелмә. Язмаганга ымгынма тине үзенә. Авыр кайгыга дуслар булган башкортлар Толстойларның бөтәһенә лә ихтирам менән генә түгел, ә изге янлы кешеләрдәй күреп, олылайдар ине. Шуга ла ара-тирә һүз кушкылап, исәнләшеп, һөйләшеп үткәләһәләр дә, графиняга башка төрле якынлыгга базнаты йитмәне Әбдрәшиттең. Ә бер сак уга Вера юлда тап булды. Күптәнге таныштар күк һүз башланы Вера. Юл озайды, кайту ягына борылманы. Дала буйлап әле бер якка, әле икенче якка һуҙылды ла һуҙылды. Топлап кына түгел, тау дәүмәл итеп күтәреп ташыр инем тыҙым да, башҡаһын да. Тик уның менән ҡотҡараламмы һуң халҡымды ошо афаттан? Күҙ йәшендәй саф йөрәкле, моңда йырҙан гына торған башҡортомды. Бар булмышы ергә бәйле шул уның. Кем ғайыплы, нимә сәбәп булды уның был хәлдә ҡалыуына? Шундай сораҡта айырыуса ныҡ беленә Лев Николаевичтың кешелеге. Ҡайһы берәүҙәр асығыусылар иҫәбенә байып ҡалырға ынтыла. Вера Сергеевна, әйтегеҙ әле, ҡара күҙҙә моң ғына ҡалған халҡым ҡайтанан аяҡҡа баҫырмы? Уның өсөн нишләргә кәрәк? Миңә, минең һымаҡ ирҙәргә. Халыҡты аслыҡтан ҡотҡарыу өсөн ерен үҙенә ҡайтарып бирергә. Әфәнделәр улар елкәһенән төшөргә тейеште, Лев Николаевич. Ниндәй асыл һүҙҙәр,
Тик улар үз теләкләремнән төшерҙәрме һуң бездең елкәнән? Әмесен далага килеп ултырғанһығыҙ. Ҡоролоҡ бында айырыуса ҡаты бит. Пугачев восстаниеһынан һуң Салауат тоҡомдарын үҙ ерҙәренән ҡыуғандар. Без Харт яғынан, Саратов губернаһы Сәҙе буйҙарынан килгәнбеҙ. Сәҙе буйы тигән йыр бар беҙҙә. Халыҡ элекке туған яғын һағынып сығарған. Үҙәктәрҙе эҙерле ғәжәп йыр. Мөмкин булһа, йырлап ишеттерегеҙ әле. Лев Николаевич һәр ваҡыт һоҡлана ине һеҙҙең йырҙарға. Әбдрәшит аптырабыраҡ ҡарап алғайны Верға, аҙаҡ Лев Николаевичтың исемен телгә алғас, ҡыҙ теләгенең ихласлығына ышанды. Әйҙәгеҙ, улай булғас, ултырып йырлайым. Улар ике йәнәш ултырҙы. Әбдрәшит тәүҙә тамағы менән эзләүгә оҡшашыраҡ тауыш сығарып, үҙен ҡеүәтләп, көй башы һуҙҙы ла, йөрәгендәге бөтә кисерештәрен, бер генә минутҡа ла тынғы бирмәгән уй борсолоуҙарын моңға һалып, Сәҙе буйын йырлап ебәрҙе. Тәүгә ишетәйме Вера башҡорт көйөн. Башта аңламайыраҡ ҡалды. Унан инде был йырға сикһеҙ моң, һағыш, шул уҡ ваҡытта ҡош тауыштары, йылға сылтырау һымаҡ ауаздар ҡушылып, дала иркенлеген, күктәрҙең бейеклеген сағылдыра башлағас, Вера бар булмышы менән моңға сырналды. Вераның күҙҙәренә йәш тулды. Бына ниҙер өҙөлөр. Әбдрәшиттең йөрәге ярһып шартлар был йырҙан. Йәки Вераның йөрәгенән һулҡылдап, әрнеп, ярһып, яратып, тойғолары атылып сығыр да, Әбдрәшит бөтәһен дә белер кеүек ине. Вера ярым шыбырлап ҡына: «Мин күптән көттөм. Ошо минутты, ошо йырҙы, дала моңон». Нисек? Вера Сергеевна, һеҙгә был көй таныш инеме әллә? Таныш, Әбдрәшит. Таныш ҡына түгел. Ул күптән минеке. Бәләкәй сағымдан уҡ. Тине лә барыһын да һөйләне егеткә. Бығаса бер кемгә сисмәгән, асылмаған сыры ине Вераның. Хатта иң яҡын күргән туғаны, дуҫы Таня Толстаяға ла был хаҡта һөйләмәгәйне. Йөрәгем алданмаған. Мин бәхетле бөгөн. Хыялым алданмаған. Ә мин бер генә минутта һинһеҙ йәшәмәгәнмен, дип тамамланы Әбдрәшит һүҙен. Ошо көндән башлап Вера өсөн донъяла өс кенә нәмә: Әбдрәшит, бәхет, мөхәббәт кенә йәшәне. Улар бергә саҡта бөтә нәмә онотолдо. Әйтерһең, бер-береһен күрмәй үткәргән йылдарын кире ҡайтарырға, ә бергә булған минуттарын үкенесһеҙ үткәрергә тырыштылар. Дала буйлап үҫмерҙәр һымаҡ йүгерешһендәрме, ҡылғанда уйнап, һыуҙа һыу һибешһендәрме, йондоҙ бүлешһендәрме? Әммә бөтәһе лә таңда күргән татлы төш маҡна булды. Вераға ҡайтырға ваҡыт етте. Тик һөйләшеүҙәре буйынса оҙаҡҡа айырылышырға түгел ине иҫәптәре. Көҙгә әҙерлек эштәре тамамланғас, Әбдрәшит Вераны барып ала. Ә Вера уға саҡлы ата-әсәһенә, туғандарына, үҙенең башҡорт егетенә кейәүгә сығасаҡлығы тураһында белгертә, иҫкәртә тора. Вераның Әбдрәшит тураһында һүҙ ҡуҙғатыуы булды. Пироговалағы именьеның асты өҫкә килде. Атаһы Сергей Николаевич башта үҙ ҡолағына үҙе ышанманы. Яңынан һорашты. Ни тип әйтергә лә белмәгәс, иң яратҡан атына атланып, бер өйөр һунар эттәрен алып, урманға сығып китте. Әсәһе Вераның 34 йәштә лә кейәүгә сыҡмауына көйөнә ине. Хәҙер инде был ҡайғы алдында тәүгеһенең бөтөнләй бәләкәй хәсрәт икәнлеген уйлап, өндәшмәҫ булды. Ҡайһылары бу етмәҫ ғорур Вера имеш, тигәндәй мыҫҡыллы ҡаранылар. Икенселәре был йәштә инде кемгә сыҡһын тағы тигәндәй ҙә фекер әйттеләр. Атаһы бер буа йөрөп ҡайтты ла ҡыҙын үҙ бүлмәһенә саҡыртып алды.
Мин уйланым, озак уйланым, Вера. Балхурлык. Шуның өчен я ул, я без хайга, дине. Нисек? Әгәр ул кырагайың менән яшәргә уйлаһаң, Пироговага борылып та карама. Булхан кырагай, һездеңсә. Әллә кем тиһендер. Унан гына Абдрашид үзгәреп китмәй. Ә минең өчен мөхәббәт ул, бәхет ул. Хыялымда яһаган, төшләремдә күргән, үзем табып алган мөхәббәт. Миңа унан башка яшәү юк. Дала моңы гына бит ул. Вера әйберләрен тинәп алды ла калага китте. Сергей Николаевич был хакта ишеткәс кустыгына кеше ибәрде. Ә үзе түшәккә егылды, ауруга һавышты. Лёва, бетә шанысым һин генә, кайтар Вераны миңа. Был мәсхәрәне күтәр алмам мин, китермен ахыры ушы ятудан. Әмма Вераны коткарырга кирәк. Һине ярата ул, хөрмәт итә, һин генә булдыра алаһың. 74 яшь менән барган агаһы ару гына йөреп ята ине әле. Хавай да йөрий, һунарга ла сыклай торгайны. Әле инде бөтенләй бөгелеп төшкән, төсе каскан. Йөзе хурылган, яврындары төшкән. Кайсандыр кызлар хушын алган матурлыгы, мәхәббәтлеге һизелмәйдә. Егет сагында гына түгел, 40 яшында әле Лев Николаевичтың 19 яшьлек балдызы Таня мөккиббән гашык булып никахлашырга хуй куеп беткәннәр. Шул елда 2 яшьлек малайлары үлеп, әлеге Вера тугас кына Сергей бетә дуамаллыгыннан баш тартып катыны Маша Шишкина менән никахлашып куйды. Ә Маша сиган кызы. Вера төсе менән әсәһенә тарткан. Тимәк, әсәһенең каны енгән, күңеле лә шуга далага, иркенлеккә тартылып тик торалар. Язылсы, һеңлеһе менән һөйләшер алда, быны ла исәп калды. Кешене ярату өчен уны бик нык белергә кирәк бит, Вера. Һинең яшьтә еңел-елпе мөхәббәт булырга тиеш түгел. Ә һин Абдрашидты бик аз беләң түгелме? Дип уйлый башланы ул. Бик аз дигезме, Лев Николаевич? 6 яшьтән беләм мин уны. 6 яшьтән яратам. Кеше күңелен, кеше кисерештәр нескә аңлаусы, ис китмәле оста хүрәтләүсе язучы, бөек акыл ияһе Лев Толстой, һәңлеһенең был җавабына тәүзә аптырап калды. Шуннан һуң гына төнкәһенә тиеп беткәндәрдер, яратудан, икеләнүдән, аптыраудан өзгеләнгән йөрәгенә һәркем үз кәңәшләре белән юл табырга тырышып, яненә тигәндәрдер дигән хәгым яһаны. Аңла, агай. Исмаһам һин аңла. Йөрәгем теткеләнә, телгеләнә. Яратудан ул. Яратам мин уны. Башка берни ишеткем килмәй. Минең дә бәхетле булырга, күңелем сөйгән кеше менән яшәргә хакым бардыр бит. Ә дин, милләт, катлам, нимә ул мөхәббәт алдында? Яратуым минең динем, милләтем. Мин шуга инанам. Агай, Анна Каренинаның кисерештәрен, Катюша Маслованың Нехлюдовтан баш тартырлык көз табуын үз йөрәгегез аша үткәргән кеше бит һез. Катын-кыз йөрәген аңлагас, минең кисерештәремде лә үз итегез, дигәндә ине Вераның моң баскан күзләре. Вера ул кырагай башкорттан баш тартырга тиеш, дине Сергей Николаевич. Лев Николаевичты был караш тагы уйга алды. Нисек 6 яшьтән гашык кин Сафаровка Вера типраны баягы явапка кире кайтып. Лев Николаевич, мин һәр сак һезнең карашты, фикердә уртаклаштым. Һезнең тәкъдимегез менән хезмәтләрдән баш тартып, уйдаллы яшәнем. Крестьян балалар укыттым. Последний журналында актив катнаштым. Ә барбер күңелемдең булкуын, кемдилер, нимәлер юкканын тойдым. Ошо бушлык Ясный Поляныга барганда гына тулылана, күңелем үсә,
канатлана, яшәүгә дәрт өстәлә, кызыксынуым арта торгайны. Кымызда вакытта балаларыгызга язган хаттарды ла, башкортлар тормышынан алып язылган хикәяләрегезне лә яттан беләм. Ошылар бөтәһе миндә таныш булмаган халыкка кызыксыну, ярату, хоклану уятты. Хыялымда мөхәббәт тудырды. Ышанаһызмы, юкмы? Сезгә килеп киткән Арыслан Гали Султанов та, ул бүләк иткән Кулсалы Ижау да, хатта кымыз бешүсләрдә. Сезнең Султан исемле атыгыз да миңа бик якын ине. Шугала мин Әбдрәшитте тәү күрдә үк әллә касан белгән, әллә касан көткән кешем иттем. Сез үзегез башкортларның саф күңеленә, скифтарса тормышына хоклану, ярату уяттыгыз. Ни әйтсен Лев Николаевич был хүзләргә, үзенең хүзләренә, үзенең фикеренә. Вера, артабан нишләргә уйлайсыз? Ничек, кайда яшәргә? Башкортларга килен булып төшәм. Ундагы хәлләрне үзең күреп кайттың, Вера. Сабыйлар, балалар аслыктан үлә, халык кырыла. Юк бит унда хәзер кымыз аңкып торган тирмәләр. Шат күңелле, мут карашлы башкортлар. Белгән улар, белгән. Үзәк хакыйкать. Шундай халыктың, шундай матур халыктың кырлыгы иларлык. Ике күзләре генә ялтырашып тора бит хәзер. Нишләйм һуң, Лев Николаевич? Бала сактан тамыр яя килгән тойгыны йолкып алып ташлап булмайдыр. Теләмәйем дә, булдыра ла алмайым. Бындай шарттарда унда барып та яшәй алмаячаксың. Әбдрәшит үзе монда килһә. Башкорт далаһында, табигать кысагында башкорт ул. Унда моңа ярыла, яратуа, йөрәге гайрәтләнә, күңеле сафлана. Ошылар бөтәһе үзенчәлекле моң, ягымлылык булып күзләрендә сагыла. Дала кышын бында, хатта үзең дә ялкып киткән ситлеккә утыртып куйһаң, унан ни калыр? Өстәүнә һез яңгыз, Вера. Бөтә якындарың да баш тарта һездән. Сынлап та, ниндәйдер куркыныч төш кеүек. Ярай, Вершка, мин үз фикеремдә әйттем, үзең хәл ит. Яйгы көзгө эшләрен тамамлап, күңелен тынысландырып, Әбдрәшит Вера эргәһенә килде. Алып кайтырга. Ашкынып, ярһып, һагынып очраштылар. Тик бераз вакытта ни булганын да аңлап җитмәгән. Югалтудан, каты кайгынан üzгеләнеп беткән йөрәгенә янә бер яра өстәп, Әбдрәшит яңгыз авылына кайтып китте. Далаһына. Бираздан Вераның улы туды. Әсәһе ягынан олатаһы хөрмәтенә Миша дип исем куштылар. Yeğenin күрергә Сергей Николаевич та килде. Тормыш шулай үз агышы менән алга барды. Тик Вера гына Әбдрәшитне оныта алманы. Таңгы йокларынан йөрәген тотып уянып китә. Я булмаһа, бына ишек асылыр да, бар булмышы менән елмаеп килеп инүен көтә. Әмма буның бер касанда булмаячагын үзе яхшы белә. Үзе баш тартты бит унан. Үзе уның бәхете хакына. Әсәһе шулай тине. Ултыр әле, Вера. Һөйләшергә кирәк, дине Мария Михайловна үз яшьлеген кабатлаган һылу йөзле кызына. Үзе кәрт халырга йыйнган сыйган катындары күк, уның күзләренә туп-тура карап алды. Хананы, үзе кайсы яктан башларга икән дип самаланы. Беләм, аңлайым, әсә йөрәгемнән тоям.
Һин Әбдрәшитте яратаһың. Мин дә яраттым атайыңды. Ирдәрде ярату гына, мөхәббәт кенә бәхетле итә алмай. Шуны бел. Уларның бөтә фигыле, яшәү максаты, тормыш кызыгы, яме үз рухын дәвам итүсе нәсел калдыруда. Бына шул осракта гына ирдәр тулы бәхетле була. Лев Николаевич хымак. Кеше йөрәгеннән ике төрле кан агырга тиеш түгел. Әсәһенең ошо һүзләреннән һуң Вера Әбдрәшиттең бәхете хакына унан үзе баш тартты. Вера улын җитәкләп Пирогово яландарында йөрергә ярата. Бунда ул уйдары, хыялы, газаптары, хагышы белән яңгызы кала. Әмма үзен намыссызлыкта гаепләмәй. Әбдрәшиттең бәхете, мөхәббәте хакына булды бит бөтәһе лә. Дала моңын далаһына кайтарды.